Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Апрель җитү белән Татарстанга күчмә кошларның күпләп кайтуы күзәтелә. Уңыш ничек булыр? Республика басуларында белгечләр уҗымнарның ничек кышлаганлыгын тикшерде. Язылган һәм язылмаган закон. Игелекле гамәлләрне ни өчен Рамазан аенда гына түгел, ел дәвамында кылырга кирәк. Язның 2нче аена апрельгә кердек. Табигать бу айда уянып, елгада бозлар кузгала, кояш иртәрәк карый торган яр буйларында юка бызны тишеп, зәңгәрсу умырзаялар чыга башлый. Шушы көннәрдә Татарстанга күпләп кыр казларының кайтуы күзәтелә. Халык сынамышларына карасак, апрель артык җылы булса, май ае салкын, җилле булыр дигәннәр. Синоптиклар нәкъ бу ай аномаль җылы булыр дип фаразлый. Бүген 1 апрельдә явым-төшемсез, җил көньяк-көнбатыштан секундына 10 метр тизлектә, көндез һава температурасы 11 градуска кадәр җылыта. Төнлә һәм иртән юлларда урыны белән бозлавык, алдагы көннәрдә дә республикада җылы һава торышы саклана. Бүгеннән, ягъни 1 апрельдән Казандагы Миллениум күперенең бер өлеше ремонтка ябыла. Шуңа бәйле рәвештә транспорт хәрәкәте Вишневский урамыннан алып, Фатих Әмирхан урамына кадәр арада шикләнә. Эш вакытында корылманың 2нче яртысында 2 яклы хәрәкәт оештырыла, барлык эшләрне 1 августка кадәр төгәлләү планлаштырыла. Күпердә гидроизоляцияны торгызалар, юл өслегенең барлык катламнарын алыштыралар. Узган ел шундый ук ысул белән күпернең 1нче өлешен төзелдергән иделәр. Уҗымнарның ничек кышлавын яз күрсәтә диләр белгечләр. Республиканың басу кырларында кар катламы әкренләп кими. Район авылларында уҗымнарның торышын тикшерә башладылар. Кар катламы астында уҗымнар ничек кыш чыккан? Буа районы мисалында карыйк. Быел яз озак килә. Кырлар аппак карда утыралар, кара җирләр күренмәялегән. Кар катламы урыны белән 60 сантиметрдан да артып китә. Гадәти елларда март уртасына аның калынлыгы 25-45 сантиметрлар була. Туфракның температурасы 0 градус. Белгечләр бу әлегә нормаль дисәләр дә, уҗымнар нигездә яшел утырсалар да, урыны белән аларның икенче яфраклары саргаю азрак сагайтты. Возможно, не хватает кислорода. Бу үсемлеккә я кислород җитмәү, я аның туңу турында сөйли, әмма бу очракта калын кар катламы астында туңу мөмкин түгел. Алар сулыйда, башка сәбәпләрне карарга кирәк. Район буенча 16023 гектарда уҗым культуралары чәчелгән, шуның 15000 гектарда күбрәге көзге будай, калганы көзге арыш тәшкил итә. Уҗымнар кыры көздә авыр күтәрелделәр һәм күбесе шилтсы фазасында кышлауга керделәр. Белгече әйтүенчә, уҗымнарның торышы начар булган хуҗалыкларда аларны кабат чәчүгә дә әзер булып торырга кирәк. Моның өчен аларда чәчүлекнең страховкалау фонды булырга тиеш. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Казанда мәгариф оешмаларының һәм якшәмбе мәктәпләренең туган телләр укытучыларының бөтен Россия конкурсы булып узды. Әлеге бәйге Татарстанда дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында оештырыла. Бәйге инде 2007 елдан бирле үткәрелеп килә. Быел барлыгы республикадан 77 һәм башка төбәкләрдән 10 туган тел укытучылары катнашты. Шуларның 50се йомгаклау этабына үтте. Конкурсның төп максаты Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы халыкларының тел һәм мәдәни күп төрлелеген саклауга һәм үстерүгә ярдәм итү, туган тел укытучыларының абруен күтәрү, педагогик тәҗрибә һәм һөнәри осталыкларын күрсәтү. Бәйгегә быел 77 гариза кабул ителде. Безнең 50 укытучы сайлап алынды. Аның 10-сы Россия Федерациясыныкы, калганнары Татарстан Республикасында татар теле укытучылары, чуаш теле укытучылары, Удмурт, Мари, Мордва теле укытучылары һәм инде туган рус теле укытучылары катнаша. Әлеге конкурска укытучылар үзләренең менә шу туган телләр буенча мастер-классларын күрсәтәләр, проект эшләрен яклыйлар. Әлбәттә, инде быел Россия Федерациясында игълан ителгән гаилә елы итеп игълан ителде бит. Без дә темабызны гаилә һәм мәктәп дип алдык. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар.
Үткән атнадагы вакыйгалар татар матбугатында нинди урын тапкан дигән сорауга бергәләп җавап эзләүне дәвам итәбез. Илебезнең генә түгел, бөтен дөньяны тетрәндергән Мәскәү өлкәсендәге фаҗиганы Шәһри Казан газетасы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Журналист фаҗигага кагылышлы тагын бер куркыныч күренеш. Социаль челтәрләрдәге ялган хәбәрләрнең чиктән тыш артуын билгели. Ләкин бу кадәр янына тагын бер зур проблема килеп өстәлде. Карагыручы ура патриотлар Россия урыслар өчен генә дигән шигар астында кыяфәтләре славяннардан аерылган милләт кешеләрен кыйный, кыерсыта, илдән куа башладылар. Рәхмәт Россия президентына. Ул мондый хәлгә үзенең мөнәсәбәтен ачык белдереп булай диде. Россиядә милләтара тынычлыкны һәм килешеп яшәүне сакларга кирәк. Россия эчендәге кайсы булса да милләтне яки динне кысырыклау илне таркатуга китерәчәк. Шуннан да, беренчедән җинаятьчеләрнең милләте булмый, икенчедән бүген таҗикларны кысырыклый башласалар, иртәгә чират башкаларыбызга да җитәргә бик мөмкин. Булган булсын дип инде Шәһри Казан газетасы үткән атнаның калын санында тагын бер авыр теманы күтәрергә булган. Ул да булса абьюз. Курыкмагыз, бу сүгене сүзе түгел. Гаиләдә көч куллануны шулай атыйлар хәзер. Алагаем зур язманы укып чыга алганнарда шундый фикер туар. Бездә бөтен гаиләләрдә дә хатын-кызларны кыйнап, рәнҗетеп яшиләр икән. Шандыру өчен шактый гына статистик саннар да китерелгән. Мин ышанмадым. Чөнки беләм, бүгенге үз көнен көйләп яшәргә күнеккән яшьләрне көч кулланып кигә китерү мәгънәсез бер эш. Ватан Татарстан газетасы да әлбәттә Крокус-Ситидагы фаҗигага бәйле вакыйгаларны җитләтеп үтә алмаган. Газета хәбәрчесе әлеге фаҗигадан соң Россиядә үлем җәзасын кире кайтару турындагы бәхәсләргә тукталып, бу теманың төбенә төшеп караган. Явызлык һәр вакыт шундый ук явызлыкны тудыра. Ләкин бу проблемага карата фикерләр дә ике төрле. Язмадан аңлашылганча, бүген сораштыруда катнашучыларның 58% үлем җәзасын кире кайтару ягында. Азагы хәерле булсын. Тисәң исе чыга дигән язмада Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе былтыр Россиядә кешенә кергән тирис түгүгә бәйле законның нечкәлекләре белән кызыксынган. Нәрсә дисең инде? Гомер бакый үз тәртибе белән эшләнгән гамәлләргә депутатлар килеп тыгылса, көттә тор. Элеккесеннән дә хәтәррәк проблема килә дә чыга. Хәер, булай да мал туар асраудан бизеп барган авыл кешесенә бу законның кирәге дә калмаска мөмкин. Ә беренче битенә газета татар юморы турындагы сөйләшүдә катнашучыларның фикерен туплап биргән. Мәзәк тыңлаганда кызык түгел дибез икән, нишләмәк кирәк? Кем әйтмешли заманасына күрә мәзәге. Тик шулай да юмор безгә булай да катлаулы тормышыбызны беразга гына булса да онытып тору өчен генә түгел, кешелек сыйфатларыбызны җуймас өчен дә бик кирәк. Шуңа да бүген 1 апрельдә генә түгел, һәр көнне шаярырга, көлергә җай тапсак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Бүгеннән 1 апрельдән Татарстанда 80 меңнән артык кешенең социаль пенсиясе арта. Индексация 7,5% тәшкил итә. Уртача алганда социаль пенсия якынча 900 сумга арта. Исегезгә төшерәбез, социаль пенсиялар стажга һәм җыелган пенсия балларына бәйле түгел. Шуңа күрә түләүләр хәтта имминият пенсиясына хукук булмаса да билгеләнә. Республикада изге Рамазан Шәриф айы дәвам итә. Узган атнада Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 12-нче республика күләм ифтар узды. Бу елдан башлап республика ифтары федераль статуска ия. Чарада катнашучыларга Россиядә гаилә елына багышланган мәдәни программа да тәкъдим ителде. Масштаблы чарадан безнең киләсе язма. Кыяш байыды. Ураза тотучылар өчен авыз ачар вакыт җитте. 13 сәгатькә якын вакыт дәвамында мөселманнар судан һәм ризыктан тыелып торалар. Ифтар башланганчы дога кылып намаз укырга кирәк. Уразаның мәгънәсе ашау эчүдән тыелуда гына түгел, асылы рухи чистарынуда. Безнең бәйрәмебез бар. Ифтарларыбыз ул бәйрәм. Казанда гына 40 мәчеттә көндә ифтарлар бар. Аллаһа шөкер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Мен сама Рамадан, кем Рамазан айында уразада булса, ураза тотса, иманын ва ихтисабын, иман белән бергә Раббыбызның мәрхәмәтенә өмид иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу ителер. Раббыбыз уразаларыбызны кабул итсен, гөнаһларыбызны гафу итсен. Һәм иншалла гаит көнендә чүп-чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен барыбызга. Республика ифтары Казан Экспода үтә. Быел халыкны алдан ук килергә куштылар. Бу куркынычсызлык чаралары белән бәйле. Кунаклар монда көндезге сәгать 3-тә килә башладылар. Бу вакытта файда хәләл ярминкә оештырылган иде. Һәр кеше үз гаиләсе белән килергә тиеш. Балалар кичкенәдән
шундый зур күләмдә бәйрәмләр күргәч, ифтарны зурлый һәм шулай ук башка бәйрәмләр шикелле шундый ифтарларны да зур күрә һәм аларны онытмый, киләчәктә дә үз буыннарында, үз балаларына дөрес итеп күрсәтеп юлны дәвам итәләр. Соңгы елларда бик тә ураза тотырга яшьләр килә, яшь балалар. Менә минем әлеге вакытта каникул бара. Минем үземнең шәхсән внучкам килде, 3 көн менә минем белән бергә ураза тотты. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә рәисебезгә һәм дә үзебезнең Татарстанга. Республика ифтарының мөһим өлеше хәйриячелек. Мөселманнар Рамазанга изге эшләрнең савабы 700 тапкыр арта дип ышана. Шуңа да алар бу изге айда күбрәк игелекле эшләр башкарып калырга тырыша. Әйтеп бетерерлек түгел фикерләребезне үзебезнең менә шул тикле шатланып, үзебезнең татар милләтебез, мөселман динебез шулай үсеп килешенә без бик нык шатланабыз. Илләребезгә тынычлык, күкләребез аяз булсын. Бу бәйрәмнәр гел зурайып барсын, зур күләмдә булсын. Телебез саклансын. Быел ураза апрельнең 1-10 көнлегендә тәмамланачак. Ураза гаете бәйрәме 10 апрельдә булачак. Республикада бу ял көне. Иратлар бәйрәм иртәсен мәчетләрдә дуга белән каршы алачак. Бу көнне бай истәлләр әзерләү, кунакларны сыйлау, шатлану һәм күңел ачу гадәти хәл. Фәннур Хәсәнов, Әмир Мамин, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртән, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Апрель айының 1 атнасында Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди мәдәни чаралар көтелә? Шуларга күз салыйк. Бүген Камал театрында Сициту спектакле уйнала. Илгиз Зәйниев пьесасында 4 яшь пар үзләренең Сицитуйлары көнендә көтмәгәндә аерылышыр дәрәҗәгә җитә. Бер-берсен яраткан парлар кинәт кенә аңлаша алмый башлый. Шулай ук биредә шимбә көнне дуслар җыелган җирдә якшәмбе көндез хуш киш жон кисәкәем спектакльләренә чакырып калабыз. Бүген Тинчурин театрында Мәдинә спектакле булу көтелә. Шимбә якшәмбе Хакас мелодрама театр артистлары тамашачыларны Мастер и Маргарита һәм Мелодия Коралловых бу спектакльләренә чакыра. Әтнә театры шимбә көнне 1-нче мәхәббәт спектакленә чакыра. Әлеге спектакльнең бүгенге вакыйгаларга китергән тарихы бар. Режиссер Рәфкать Бикшәнтәев чыгышы белән Әтнә районы Бәрәскә авылыннан. Рәхилә ролена ул чакта театр студиясының 2-нче курс студенты Нойлә Гәрәеваны чакыра. Режиссер белән актриса кыз арасында мәхәббәт уяна. Шоллы театрында шимбә көнне сихерче якшәмбе Җоның ниләр теле спектакле уйнала. Биргә рәхим итегез. Әлмәт театры тамашачыларны 5 апрель көнне Диләфрүзгә 4 кияү, 6 апрель Адашкан ир спектакльләренә чакыра. Музейлар турында тулырак. Татарстан халыклар дуслыгы йортында рәссам Ирек Мәссаровның күргәзмәсе ачылды. Теләк белдерүчеләр 2 апрельгә кадәр рәссамның иҗаты белән якынрак таныша ала. 31 майга кадәр Ислам мәдәнияте музеенда үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы, җәмәгать һәм дин эшлеклесе педагог Галимҗан Бородинның 165 еллыгына багышланган. Федор Шаляпинның иҗат юлы белән танышып, шәхси әсбапларын күрергә мөмкин. Максим Горький һәм Федор Шаляпин музеена рәхим итегез. Татарстанның төрле почмакларында төшерелгән фотосурәтләр белән хозурланырга чакыра. Биредә Кыл Шәриф, Казан гаилә үзәге һәм тагын бик күп биналар Андрей Ефимов тарафыннан тамашачылар өчен тәкъдим ителә. Бүгенгә шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Мөселманнар өчен изге Рамазан ае дәвам итә. Казанның Ярдәм мәчетендә Ширмешән районы якташлык җәмгыяте президенты Раушания Саубанова ифтар мәҗлесе уздырды. Якташлар ифтарыннан Мөршидә Җихан репортажы. Рамазан айы ураза тотудан тыш кичке ифтар мәҗлесләре белән дә кадерле. Бу якташлар җәмгыятенең Рамазан айында безнең елда үткәрә торган чара, без шулай җыелышып ифтар үткәрәбез инде. Бу чараны инде һәр вакытта да үзем оештырам. Үземә якташлык җәмгыятендә ярдәм иткән барча шушы кешеләремне чакырам инде, минем алар актив дип әйтгәндә. Мин бик зур рәхмәтле килгәннәр өчен, барысы да килделәр. Әлхәмдүлилләх, шөкер, кабул булсын менә тоткан уразаларыбыз.
Җәмәгать ифтары ул гадәти ашап-эчү мәҗлесе генә түгел, ул мөһим гыйбадәтнең уңышлы тәмамлануын белдерүче чара. Гаять зур рухи файдага ия булган гамәл. Әлеге җәмәгать ифтарында да Ширмешән ягында туып үсеп, бакыйлыкка күчкәннәр рухына дога кылынды. Вәгазьләр уку өлешендә дә якташлык җәмгыяте вәкилләре бик актив булды. Нәрсәсен ул садака? Менә берәү китереп бирә, имамга, укучы кешегә, кем генә булмасын. Рамазан айы безне шөкер итәргә, рәхмәтле булырга өйрәтә ди озак еллар туган як тарихын өйрәнүче, якташлар оештырган ифтар мәҗлесен алып барган журналист Илдар Кыямов. Монда якташлар ничектер фикердәшләр буларак һәм хак юл белән Аллаһ Тәгалә кушканча менә ифтар мәҗлесләрендә очрашу тагын да күркәм тагын да сөенечле. Чөнки бер күрешә бер гомер диләр һәм без монда әле тагын якташлык мәсьәләләрендә хәл итәбез. Әлбәттә инде вәгазьләр дә ишетелә һәм бу мәрхүмнәрне дә искә алабыз, чөнки алар да бит инде бар үлгән якташларыбыз арасында. Һәм менә аларның мирасына таянып, аларны онытмыйча яңа юллар сызу, яңа гамәлләр эшләү барыбыз өчен дә куанычлы. Ифтар мәҗлесе барышында Ширмешәнлеләр якташлык җәмгыятенең киләчәккә эш гамәлләре белән дә уртаклашты. Һәр очрашуның бердәмлекне ныгытуын искәртте. Мөршидә Җиһан, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Рамазан айы игелекле эшләргә иң бай вакыт икәнен яхшы беләбез. Игелекле гамәлләрне ел дәвамында башкаручы кешеләр һәм оешмалар да шөкер җитәрлек. Шундыйларның берсе Татарстан Динигә нәзарәте каршында оештырылган Зәкат хәйрия фонды. Оешманың эшләре белән якыннанрак таныштыру өчен бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта аның җитәкчесе Булат Мәрдәновны студиягә чакырдык. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Булат. Хәерле көн. Сез җитәкләгән Зәкат фонды ширек асырга якын яшәү рәвеше барышында эшләгән эшләрегез бихисап, аны турыда ишетмәгән кеше сирәктер, ләкин шуңа да карамастан бүгенге телевизор караучыларга кыскача гына таныштырып китсәгез сезнең фондның эшчәнлеге турында. Татарстан мөселманнар дини нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды 1998 елдан бирле үз эшен алып бара. Безнең төп максатыбыз ул мохтаҗлыкка төшкән кешеләргә, мохтаҗ катлам кешеләргә ярдәм итү. Һәм без үзенә күрә бер мәйданчык булып торабыз, үзебезне шулай күрәбез, хәйриячеләр, ярдәм итәргә теләүчеләр белән ярдәмгә мохтаҗ булучыларны тоташтыручы бер күпер кебек. Һәм эшчәнлегебезне берничә төп юнәлештә алып барабыз. Беренчесе ул әлбәттә акчалата ярдәм. Күп очракта бу авыру сабый балалар күз алдында тотыла инде. Моннан тыш өлкән яшьтәге кешеләргә дә акчалата ярдәм. Икенче юнәлешебез азык-төлекле ярдәм. Бу юнәлеш үзенә берничә проектны ала. Мәсәлән, азык-төлек җыелмалары тапшыру, корбан итләре тарату, ифтарлар оештыру һәм атнасына 3 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итү. Һәм моннан тыш башка бик күп юнәлешләребез бар. Әйтик, мәсәлән, бушлай кием һәм кирәк-ярак тарату үзәгебез эшләп килә. Атнасына 5 көн дәресләр оештырыла мохтаҗ катламнар өчен. Алар өчен бушлай, балалар һәм әниләр өчен гаилә үзәге дип атыйбыз инде без аны. Хаят дип аталган гаилә үзәге. Менә инде 17 елдан бирле эшләп килә. Моннан тыш гуманитар ярдәмгә дә бик күп игътибар бирәбез. Мәчетләргә, мәдрәсәләргә, шәкертләргә, остазларга ярдәм итү һәм башкасы. Аллаһ рәхмәте булсын. Менә мохтаҗлар булганда әлбәттә аның хәйриячеләр дә бар дигән сүз үзегез әйттегез. Сез аларны таштырып торучы күпер шикелле дип әйттегез. Арадашчы дип әйтәбез бу очракта, әйме? Кемнәр алар ярдәм итүчеләр, хәйриячеләр бүгенге көндә? Бүген ярдәм итү инде күбрәк электрон формага күчте дип әйтсәк була. Бигрәк тә менә 20 елдагы ковид заманында күрдек без бу үзгәрешне мәҗбүр булды. Халык инде килеп акчасын китереп бирүдән күбрәк электрон форматка күчте. Һәм һәрбер хәйриячене дә теге йөзен күреп, танышып, тегәл кем икәнен белеп бетереп булмый. Ләкин алдагы еллардагы эшебезне күзәтеп инде тәҗрибәдән чыгып әйтеп була. Безнең фондыбызга ярдәм итүчеләрнең күпчелеге ул гади халык һәм бигрәк тә олы яшьтәге өлкән апалар, абыйлар, әби бабайлар,
Һаман да киләләр пенсияларыннан тиенләп җыеп, мөхтаҗларга тапшырыгызчы дип үзләреннән китереп бирүчеләр дә бар. Менә авылларга чыкканда да мен халык белән сөйләшкәндә шундый сүз ишетәсең кай вакытта без авылда инде кемгә төбәп бирергә дә уңайсызланабыз. Садаканы укучы булганда әлбәттә укучыга бирәбез, ләкин мөхтаҗларны алай аерып әйтә алмыйбыз авылда. Менә мөхтаҗ булган кеше үпкәләрләр шикелле, рәнҗерләр шикелле. Менә ничек кая мөнәҗәгать итәргә дип сораучылар бар. Андый кешеләргә сезнең җавабыгыз? Бу инде чыннан да ахыр заманның бер галәмәтеннәндер, чөнки әйтелгәнчә, кыямәткә якынрак булган саен мөхтаҗларны тапмассыз дигән. Шуңа күрә бүген без дә ишетәбез, ул сүзне мөхтаҗлар калмады бит инде, кемгә бирәсең, мискеннәр юк бит инде бүген, бөтен кеше әйбәт кенә яши түгелме соң дип әйтүчеләр күп. Ләкин шул кешеләр иләреннән чыгып, шул якын тирәдәге күршеләренә кереп хәлләрен булса да сорасалар, алар әлбәттә аларның фикерләре үзгәрәчәк. Чөнки без менә күреп торабыз, үз эшебездә көннән-көн мөхтаҗлар саны арта бара һәм бу бик кызганыч. Менә фитр фидия садакасын без җыябыз Рамазан ае дәвамында. Фитр фидияне, мәсәлән, фондларга, мәчетләргә биргәнче кеше үзе мөхтаҗ кешене табып, үз кулы белән тапшырса хәерлерәк. Ләкин без инде бу хәзерге менә бу хәлгә реаль карыйбыз һәм мөмкин булганча бөтен ысулларын тәкъдим итәбез кешеләргә. Һәм безнең халык шулай күнеккән инде 12 айның берендә, Рамазан аенда күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышалар. Моның бу аңлашыла да, сәбәбе аңлашыла моның. Чөнки нәкъ Рамазанда кылган изгелекләр өчен күп тапкырлар бихисап әҗер савабы вәгъдә ителгән. Ләкин бигрәк тә Рамазан өченнең дә Рамазанның соңгы 10 көнендә күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышалар. Шуңа күрә без фидия, фитр садакаларын җыйганда да Рамазанның соңгы атнасына төп игътибарыбызны юнәлтәбез. Чөнки иң соңгы көннәрдә генә безнең халык уяна башлый. Исләренә төшеп, алар инде кайда биргә микән дип уйлый башлыйлар. Аптырашта калалар име? Югыйсә фитр һәм фидияның да төп асылларының берсе инде, максатларының берсе ул мөхтаҗларга да Рамазан аеның бәйрәм хисен, гает икәнлеген белгертү, стәлләренә әзрәк табын оештыру һәм хәлләрен яхшырту. Шуңа күрә соңгы көнгә кадәр сузмасалар да бик хуплана. Рәхмәт. Эшегез алга таба да җайлы барсын, масштаблы булсын дип әйтергә теләйм, чөнки әлеге дә баягы без сөйләгәндә хәерчелек, мөхтаҗлык артсын дигән сүз түгел. Ләкин тормышта шундый хәл очрый икән инде. Без аларга үзебезнең кулыбыздан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышырбыз. Сезнең ярдәм белән. Шуңа күрә уңышлы эшләр сезгә. Амин, рәхмәт. Исәнлектә күрешик. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итәм. Бүген студиягә кунакка Татарстанның халык артисты, композитор Зөфәр Хәйретдинов килә. Бүген Уразаның 22нче көне. Авыз ачу 18 сәгать 23 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мең ямаулы дөнья, мең яралы. Һәр сыныкка сылтау бар чакта, кыйбла итеп сәҗдә кылган тараф, кемгә сулда, кемгә уң якта. Үтеп барыш юкса дөнья аша, бер ноктага илтер юлында, тыңлый белсәң, тынлык үзе сөйли хакыйкатьнең сире турында. Дөньяныкы шиксезлекне урап ике дөньялыкта каласы. Кура итеп тарткан кураларда киткәннәрнең кайткан авазы. Чәчәк булып бага кемнең җаны, тигәнәге кемнең дәвамы. Мәңгелекнең мизан тәлинкәсен кем давылпаз итеп кагадыр. Безнең өлеш безгә тигән көмеш. Артканда да җитми аз гына. Каян килеп, кая китәсене оныткандай күңел азына. Диннәр түгел, миннәр тулы дөнья. Кем ирекле монда, кем әсир. Янчык тотып,
бәхет істәп йөри, бәндә атлы, дәрвиш мосафир.